Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Җәмәгать транспортында нинди проблемалар бар? Алар белән ничек көрәшергә? Сорауларга җавапны юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясендә эзләделәр. 6 яшьлек бала күкрәгенә пычак кадалып вафат булган. Әлеге аернычлы хәлнең сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Полиция хезмәткәрләре шартлы рәвештә хөкем ителгәннәрне тикшерә. Чаллыда условник профилактика операциясе башланды. Автобус йөртүчеләренең кырыслыгы, юлларда куркынычсызлык кагыйдәләренең үтәлмәве күптәнге проблемалар. Бүген хакимияттә үткәне юл куркынычсызлыгы комиссиясендә аларга тагын тукталдылар. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин язын юл йөрүчеләренең куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен беренче чиратта ни эшләргә кирәклеген искәртте. Пассажирларга культуралы хезмәт күрсәтелмәүе турында һәр комиссияда искәртелә. Автобус йөртүчеләр күп очракта өлкән яшьтәгеләрне, төгәлрәк әйткәндә, социаль ташламалардан файдаланучыларны үнәп бетермәй. Автобус тронется, нас, пенсионеров, не берут. Очень много раз было. Карточку там отмечает. Другой прямо ругая, вот выбрасывали. Ел башыннан шәһәр транспорт предприятиеләреннән 140 кеше киткән. Сәбәбе нигездә транспорт белән юл транспорт хәрәкәтләренә тару яки пассажирларга карата начар мөнәсәбәт күрсәтү. Водители с негативной репутацией. Үзләрен начар яктан күрсәткән машина йөртүчеләрне шәһәр маршрутларына кабат алмаска кирәк. Безнең предприятиедә андыйларның кара исемлеге бар. Пассажирларга хезмәт күрсәтүдә куркынычсызлык мәсьәләсе беренче урында торырга тиеш. Узган ел җәмәгать транспорты катнашында 44 авария теркәлгән. Шуларда 19 кеше зыян күргән. Белгечләр салоннарда куркынычсызлык каешлары булмавында кимчелек дип саный. Яңадан аварияның сәбәпләрен ачыклаганда дөрес нәтиҗәләр ясау өчен автобусларда видеорегистраторлар урнаштыру мөһим. Тик әлегә бу шартта үтәлми. Монтировочный комплект достаточно дорогой. Андый җиһазлар өстәмә чыгымнар сорый. Бер автобуста 4 видеокамера булырга тиеш. Апрельдә бакчаларга йөрергә контракт төзегәч урнаштыра башларга планлаштырабыз. Язын актуаль булган тагын бер мәсьәлә юл тамгаларының күренмәве. Кагыйдә буларак, мондый буяулар кимендә 1 ел торырга тиеш. Транссигнал предприятиесе вәкиле әйтүенчә, бездә ул Россиядә җитештерелгән иң яхшы термопластиктан сызыла. Тик безнең юлларда ул чыдамый. Почему даже термопластик? Он хоть долговечный, конечно. Почему даже вот этот срок не выдерживает год? Сказать не можете? Вы это никто не может сказать. Нормально. Закон есть, сказать никто не может. А как же его исполнять? Юллар кипкәч тамгалар яңартылачак. ЮХИДИ хезмәткәрләре автобус полосаларына кирип кагыйда бузучыларны даими кисәтә. Чөнки аларда пассажир транспорт эшенә комачаулый. Автоинспекторлар көнгә 20шәр шундый кагыйда бузучыны ачыклый. Чаллыда 6 проспектка пассажирлар автобуслар өчен шундый чикләүләр полосасы бар. Общественный транспорт должен быть самым безопасным транспортом, да? Чтобы человек садился в общественный транспорт, он знал, что он защищен. Райнур Агләметтинов, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ташландык балага гаилә табылды. Сүз январь айында бәби тартмасында калдырылган сабый хакында. Әлеге җайланма эшли башлаганнан бирле бу беренче очрак иде. Шуңадыр вакыйга халыкта зур кызыксыну уятты. Республика төбәкләренең 40лап гаилә баланы кызлыкка алырга теләк белдерде. Документлар нигезендә кызны бала алырга чиратта торучы Чаллы гаиләсенә бирделәр. 6 яшьлек малай пычак белән яраланып вафат булган. Чәршәмбе кич 5-нче хастаханәгә кече Шилнәдән яралы баланы китерәләр. Малайның күкрәк читлеге тирәсе җәрәхәтләнгән була. Пациент шул ук көнне хастаханәдә вафат була. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кеше Шилнәдә яшәүчеләр булган хәлгә һаман да ышанып бетә алмыйлар. Гаилә һәрвакыт уңай яктан гына сыйфатланган. Вафат булган малайдан кала ир белән хатын тагын 2 балык булмаган бала тәрбияләгән. Хорошая семья, отличная. Все у них, благополучная семья, хорошая была. Ага. Даже слишком. Кичә кич гаиләнең барлык әгъзалары да өйдә булган 6 яшьлек малай аш бүлмәсендә ялгызы калган. Кычкырган тавышка әнисе шундук бүлмәгә керә, улын кан эчендә күрә. Пычак баланың йөрәгенә кадалган, әтисе белән бабасы аны тиз арада хастаханәгә илтә. Бала операция стәлендә җан бирә. Ребенок находился в состоянии клинической смерти. Пульса давления не определялось, самостоятельного дыхания не было, сердечной деятельности тоже не было. Сразу же немедленно его подключили к искусственной вентиляции легких, и в 16 часов 20 минут начата операция. Операцию проводили 3 ведущих хирурга нашей клиники и приглашенный
детский хирург из Камского детского медицинского центра. По данному факту Тукаевским районным следственным отделом Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 109 Уголовного кодекса Российской Федерации. По версии следствия, травму ребенок мог получить в результате несчастного случая. Малайны бүген җирле зиратта мөселманча җирләделәр. Хәзер килеп чыккан вакыйганың нечкәлекләрен ачыклыйлар. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 20 марттан Чаллыда условник профилактика операциясы башланды. Полиция хезмәткәрләре шартлы рәвештә хөкем ителгәннәрнең өйләренә барып, алар турында туганнарыннан һәм күршеләреннән сорашалар. Вакытларын ничек үткәрүләре белән кызыксыналар. Тәртип сакчылары белән рейдта безнең журналистлар да катнашты. 40 яшьлек Риф Шаһиәхмәтов узган елның җәендә хөкем ителгән. Шешәдәше белән сугышкан өчен аңа 1 ел сынау срогы биргәннәр. Хәзер тәртип сакчылары бу иратны квартал сайын тикшереп торалар. Риф шәһәр яшелләндерү хуҗалыгында эшли. Хезмәт хакының тиененә кадәр өенә алып кайта икән. Ничек тотатып инде эшләргә акча җитми бит инде 15 мең алгач. Кая монда квартирага түләргә кирәк 8 мең ай сайын. Шо мин пенсияле акчасын бирә инде помогать итә. Сергей Изуланов та үзен тәртиптә тота. 14 елның сентябрында беренче тапкыр шартлы хөкем ителгән. Шул вакыттан участок полициясына килеп күренеп йөри. Күршеләре белән мөнәсәбәтләре яхшы, эшли. Погонлы кешеләрне ул өендә дусларча каршы алды. Проходите. Туда-сюда чайку, туда-сюда. Нет, спасибо. Ни разу, а то за 3 года ни разу ни чайку, ничего, ни кофейку. Скоро у него заканчивается условный срок. Шушы көннәрдә аның хөкем срогы бетә, киләчәктә кабатта юпылмасын иде, безнең исемлеккә кермәсен. Чаллыда бу көнгә шартлы хөкем ителгән кешеләр 1000 тирәсе. Аларны яшәү урыннарында тикшерү 24 мартка кадәр барачак. Тәртип бозулар булган очракта шартлы җәза срогы кире каралып, иректән мәхрүм итү яный. Рим Әхмәтова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Терактлар кылуда гаепләнүче 9 кешене 170 елга катгый режимлы колонияга хөкем иттеләр. Бүген Идел буе хәрби суды аларны террорчылык җәмгыяте төзүдә, анда катнашуда, терактлар оештыруда, террорчылык эшчәнлегенә катнашучылар җәлеп итүдә, законсыз рәвештә утлы корал ясауда һәм башка икътисади җинаятләрдә гаепле дип тапты. Суд һәрберсен 16 елдан алып 24 елга ирекләреннән мәхрүм итте. Аларны хукук сакчылары 2013 елда кулга алган иде. Алар ике чиркәү, часовня яндыруда, Биләр поселогында кулдан ясалган шартлаткыч куюда гаепләнә. Моннан тыш алар күрше Түбән Кама шәһәренең сәнәгать объектларына кулдан ясалган 5 шартлаткыч куйган. Как стало известно, преступная группа начала формироваться еще в начале 2000-х годов. Уже к различным срокам лишения свободы были приговорены 8 членов террористического сообщества, полностью признавших свою вину. Наркотикларга юк укучылар Чаллы урамнарына шундый шигар белән чыкты. Алар кайда әҗәл сатканнарын хәбәр ит дигән флешмоб үткәрде. Башта балалар чыгыш ясадылар, соңыннан сәламәт яшәү рәвеше алып барырга өндәгән кагазлар тараттылар. Листовкаларның дизайнын 12нче мәктәп укучылары уйлап тапкан, аларда 379009 телефон номеры да күрсәтелгән. Әгәр тыелган мәдәләр сату турында мәгълүмат булса, әлеге телефон номеры аша шалтыратырга кирәк. Сүз уңаеннан листовкаларның иң матур бизәлеше буенча 5-9 сыйныфлар арасында 20 команда көч сынашты. Мы написали на листовках «Наркотикам нет» и изобразили людей, которые здоровые и которые потребляют наркотики. Мы раздаем листовки людям, чтобы они прислушались к нам и даже не пробовали ничего такого. Наркотики вредят людям, даже пусть не употребляют их. На самом деле это очень большая проблема, очень масштабная. Как нам сказали, то, что за этим идут как за модой. Я хочу донести до людей, что не нужно этого делать, и то, что нужно открыть глаза всем, то, что это плохо. Чаллыда шүплекләр урынына плакатлар урнаштырачаклар. Беренче булып мондый картиналар Яр буе паркында барлыкка киләчәк. Мәктәп укучылары иҗатын 23 апрельдә узачак масса күләм өмәдән соң куячаклар. Бүген картиналар галереясында экологик хәрәкәт активистлары, экология министрлыгының Кама буе дәресе белгечләре, милли парк хезмәткәрләре, мәктәп укучылары белән очрашты. Алар экологик плакатлар бәйгесе игълан итте. Рәсемнәрнең иң яхшыларын блокнот тышларын да бастырачаклар. Плакатлар күргәзмәсе картиналар галереясында узачак. Потому что когда про экологию говорят, обычно показывают, какие мы плохие, как у нас все плохо. Ну, как бы на страхе все это получается. На самом деле, вот позитивный плакат, он должен вот нас побуждать, вдохновлять, вести по отношению к природе и по отношению к самим себе, себя правильно.
Мәскәү өлкәсендәге Протвино шәһәрендә армрестлинг буенча Россиянең 26-нчы чемпионаты төгәлләнде. Анда илнең 57 төбәгеннән 500-гә якын спортсмен катнашты. Европаның күп тапкырлар чемпионы һәм яшьләр дәрәҗәсендәге дөнья чемпионатларында җиңүче Миләүшә Гыймранова Россия чемпионатында беренче тапкыр зурлар белән көч сынашты. Шулай булуга карамастан чыгышы начар булмады. Уң кулы белән көрәш уңышсыз тәмамлангач, сул кулын эшкә җикте һәм ялгышмады. Быел мин ылы хатын-кызлар арасында көрәштем. Элегрәк мин 21 яшьләр арасында көрәшкәнем, ә быел 21дән югары ылы хатын-кызлар белән көрәштем. Көндәшләр бик нык көчле, ләкин безнең тырышлыгыбыз юкка китмәде. Безнең тренировкаларыбыз, безнең борчылуларыбыз барсы да файдага китерде дип саныйм. Россия чемпионатында Чаллының кул белән көрәшчеләре 5 медаль алды. Өчесе алтын. Миләүшә Гыймрановдан кала Фәнис Нуретдинов белән Юрий Сорокин да алтын отты. Сергей Калинин да бронза. Бүгенге менә безнең яңалыкларны сез шулай ук tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә таныша аласыз. Сау булыгыз.